Тарашкан ташка кадак каккан. Бу мәкальнең асылын аңлап яшәүче Йосыповлар бүгенге көндә күпләп мал асрый. Әле күптән түгел яңа таракка малларын күчергәннәр. Без 2002 елны күпләп мал тота башладык инде. Иптәшем Зөһрә белән шундый уйга килеп, башта сарыктан башладык инде без. 50ләп сарык булган иде. Сарыкның инде бик вәгъдәсе булмагастан эре тергезле үгезләр, сыерлар арттырдык. Шулай итеп, без инде бүгенгә кадәр менә шушындай малчылык белән заниматься уйладык инде. Дәрсе уйлар әйбәтрәк булсын инде, күбрәк маллар тотып, күбрәк файдаланырга ясын дип инде. Yok, sağım sıyır var indi. Җиде үгез бар, 2 башмак. Сарыклар бар инде, 20 баш сарык. Казлар, кошкорт менә ниләр бройлерларны суеп бетердем, 50ләп органик, 50се дә исән үсеп, үстереп. Аларны морозилкага тутырып куйдык инде. Шуннан казлар бар инде, 30-ка якын баш. Аларның менә гомерләре кыска килеп бара инде. Бу торакны кашан тергездегез? Кашан тергездегез? Бу торакны былтыр без язгы нидә фундамент салдык та күз көне күтәрдек. Шушы ноябрь айларында кебек күтәрдек калатканы инде. Шуннан күтәрдек тә быел җәйкене түбәләрен җавап, менә шушы нигә җиткереп, дезинфекциялар эшләп, полный эшен җиткереп, көзгә таба күчтек менә шушы зданияга. Мин үзем фирмада яшь бозаулар карайм инде, былай эшләр минем инде ул якта да уңай. Гаилә башлыгының сайлаган һөнәре дә авыл хуҗалыгына бәйле. Шактый еллар Правда хуҗалыгының терлекчелек тармагында хезмәтен салучы Феликс Йосыповны белмәгән кеше сирәктер. Вакытында көндәлек артым алуда аңа тиңләшүче булмаган. Заманалар үзгәреп, колхозлар төзелеше, эш рәвеше бераз үзгәрсә дә, ул яраткан эшен ташламый. Әле булса Илеш агро җәмгыятенең Правда производство участогында маллар карый. Тормыш иптәше Зөһрә ханым белән күркәм йортлар тергезеп, 2 балага, Физалия белән Фиданга гомер биреп тәрбияләп үстергәннәр. Инде бу кадәр дөньяны тергезергә кайдан акча алдыгыз дигән сорауыма эш сөяр Йосыповларның җавабы әзер иде. Без әкренләп җыйдык малларны, әкренләп булай. Сатып алып битмәдек инде, әкренләп менә шулай үзенең баласына тутырып менә шулай килдек инде. Алай берәр программа белән кредит түгелем. Юк. Былтыргы вакытта колхозда эшләгәндә бозау саттылар, оннан бозаулар алдык менә үгезләр. 5 баш үгез алдык инде безләрне. 6 ат бар инде, 6 атны саттык. 6 атның 5сен саттык та инде, сатып үзебезгә инде җиңел машина алдык. Яңа гына май аенда дисәм, май аенда алдык инде. Үзебезнең файдалануга бер атны калдырдык инде. Булай мин атлар белән дә шөгыльләндем сабан туйларында. Бу колхоз территориясында беренче урыннан төшмәдем. Яркей сабан туйларында финалга чыгып, елда финалга чыкты атларым. Финалда 4нче урынны бер тапкыр гына яулап алдым. Мондый төр эш ул бит инде бик күп вакытны таләп итә. Шулай бит, аның көне дә юк, төне дә юк. Безнең өчен ял ул нәрсә? Сез ничек ял итәсез? Безнең өчен ял бик юк инде ул. 2 үземдә эшләгәчтән фирмада монда кайткач иптәшемә ярдәм итәм, иптәшем гел шушында инде. Ялны белмәй, безнең ятканыбыз юк бер вакытта. Бар кешедә кредитлар, субсидиялар алып, кем яшәр урынын булдыра, машина ала, яки берәр төрле эшкуарлык белән шөгыльләнгән заманада, менә шулай, үзе тапкан акчасына зур эш башлый алулары хайран да калдыра, сокландыра да. Афарин, зур көч, тырышлык, зур өметләр баклап башлаган эшегезнең җимешләрен татып, бәрәкәтен, файдасын күрергә язсын дип әйтәсе генә кала.